Чираттагы кытлау хаты Ульяновск шәһәренә оча. 5 июнь көнне үзләренең гел чәчәк, ягъни кургаш туйларын, 10 ел бергә гомер кичерү матур гомер мизгелләрен Шариповлар гаиләсе Раил Рафаилевич һәм Гөлнара Рәшитовна каршылаганнар. Әлеге күркәм туй көннәре белән ихластан аларны якыннары, ике әниләре Сажида Софиулловна һәм Зифа Абдулкадировна, кызлары Алиночка, сеңлесе Рима Рафаиловна, тормыш иптәше Ринат Шәүкәтович кытлылар. Туй көннәре, иң шатлыклы көннәр. Алда өмет, бәхет, мәхәббәт, түкми, шәшми гомер буйларына илтә торган изге бәрәкәт. Бәхет кышы кунсын өегезгә, сөенсеннәр иде әниләр, үзегезгә охшап тәүфыклары белән матур үссен туган бәбиләр. Шундый шигъри юллар белән башлыйк үзебезнең кытлау хатын. Яраткан балаларыбыз, сизми-сизелми дә шыбырдап 10 ел гомер узган. Сез матур пар, бер җан булып, алдага шикер безне шатландырып гомер итәсез. Парыгызны ямьләндергән, тормышыгызга мәгънә өстәгән балагыз, Алиночкагыз да безнең бәхеткә үсеп килә. Без сезгә карап шатланабыз да, сыкланабыз да, кадерлеләребез. Алда да шулай, кеше сүзе тыңламыйча, яман кеше күзләренә юлыкмыйча, пар күгәрченнәрдәй гөрләшеп, пар канатларыгыз кайрылмыйча, бриллиант туйларыгызга кадәр яшәгез. Без сезне бик нык яратабыз. Кешегә Худайдан бүләккә гомер бит бер генә бирелә. Җаннарны мәңгегә кушарлык никах та була ул бер генә. Бер бөтен түгәрәк бәхетне югалтмый саклагыз гел бергә. Сөенеп, сөелеп яшәргә кавышкан парлар сез мәңгегә. Яшьлектә үрелгән уяда тынмасын балалар тавышы. Күкләрдә укылган бу никах бәхеткә урасын язмышны. Мәхәббәт учагы сүнмәсен, ялкыны җаннарны җылытсын. Телибез мәңгелек мәхәббәт, бәхетнең тулысын, ылысын. Бездән сезгә изге теләк, тәбриклибез бәйрәмегез белән. Истәлекле булсын туегыз, бергә типсен кайнар йөрәгегез, бер үк төсле булсын уегыз. Худай биргән мәхәббәтнең кадерләрен белегез, барысы да сыкланырлык, матур уя кырдыгыз, матур җылы уягызда тату гына торыгыз. Никах көнегез кутлы булсын. Бүген сезнең язылышкан роза гөлле көнегез. Тантаналы бу мизгелнең кадерләрен белегез. Бүген дөнья гаҗәп нурлы, елмайыгыз, көлегез. Бөтен дөнья бәйрәм итә, сезне котлый, күрегез. Бүген сөю диңгезендә рәхәтләнеп йөзегез. Мәрхәмәтле, бәрәкәтле, бүгенгедәй мәхәббәтле булсын һәр бер көнегез. Кадерле Раил Рафаилевич һәм Гөлнара Рәшитовна, матур туй көнегез котлы булсын. Алда да, татулыкта, мәхәббәткә теренеп, гомер итегез. Сезнең өчен якыннарыгыз сайлаган җыр яңгырый, кабул итеп алыгыз. Canım senin bilen Tevgi kabattı şuraşular Şul melden sını bizinin Aşık canlar Ömürlük birge kavuştular Kulga kul tutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür güldirge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Kulga kul tutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür güldirge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Yıllar uza biz senin bilen Şuluk күркәм шулuk гашыйклар Тугры булган безнең мәхәббәткә
култатынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга култатынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә, имин генә торсын дөньялар. Кулга култатынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга култатынып гомер юлын үтәбез без гомер гөле бергә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Минем гашык күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә.